Их, башлыйсы иде өр-яңадан, Вак биләүдән, иң гөнаһсыз чактан. Ап-ак сөттән, ап-ак каеннардан, Ак ефәк шәл белән ак калфактан. Ай, ак калфак! Көмеш ай, укачук, чын осталар чиккән бер кайда юк, Җепкә тезгән энҗе, ак инәдә, Энҗе калфак, милли хәзинә лә. Ах, ак калфак, сихри нурың ахак, Әбием догаларын калган атап, Ан итәрлек изге гамәлләргә Ант иткәндәй бабам Коръән тотып. Юк, кагылмыйм әле китапларга, Исемнәргә, бөек талантларга, Күкрәгемә кысып ант итәрлек Изге мирас, ак калфагым барда. Мин ант итәм бүген сезнең алда. Хәмдияләр, Ләлә, Сөмбелләрнең ак калфагы белән безгә калган, ишетеп торсын апа-сеңелләрем. Әнкәм сөте төсе итеп аны, ак биләүләр төсе итеп аны, ак әбием төсе итеп аны саклап кына киярмен мин тагы. Их, башлыйсы иде өр-яңадан. Ап-ак сөттән, иң гөнаһсыз чактан, Туен көткән керсез ак күлмәктән, Ак ефәкләр белән ак калфактан. Әй, хөрмәтле кызлар вә әй, гыйззәтле карендәшләр! Сезгә мәгълүмдер ки, холкы гүзәл булган кыз бала бөтен гаиләсе өчен олуг байлык вә бәхеттер. Карендәшләре өчен кыйммәтле хәзинәдер. Үскәннең соңында бер иргә ихлас белән ярдәмче вә иптәштер. Моның кебек кыз балалар белән мактанырлар вә моның кебек кыз балаларны иң түбән халыклардан башлап, иң бөек адәмнәргә кадәр барысы да мактарлар. Укыган вә холкын тәрбияләгән кыз алтыннан да кыйммәтле вә энҗедән дә кадерле байлыктыр ки. Моның кебек кызларның күләгәләре иң ерак карендәш вә белешләргә кадәр ирешер. Карендәш кабилә арасында гына түгел, холыклы вә гүзәл тәрбияле кешеләр белән бөтен милләт вә бөтен дөнья халкы мактаныр. Әдәпле кешеләрне, хәдисләр хәбәренә күрә, Аллаһы Тәгалә сөяр, халык та сөяр, исеме үзеннән соңнарга калыр, дөньяда мөхтәбәр вә ахирәттә дә бәхетле булыр. Һәркем моны мисал итәр, һәркем хәер-дога белән искә алыр. сагыныр. Әдәпсез кешеләр исә моның киресенчә, Аллаһы Тәгалә каршында хөрмәтсез вә халык күзендә дошман күрелер, исеме сөйләнелмәс. Дөньядан үткәндә һәркем рәхәтләнер дә, бер-ике сәгатьтән соң тәмам онытылыр вә гүя дөньяга килмәгән кеше кебек саналыр. Әгәр дә әдәпле булырга теләсәгез, моны теләмәгән кем булыр? Гүзәл холыкларны өйрәнегез. Гүзәл холыклы булыгыз. Гүзәл холыкларга гадәтләнегез. Кеше булуны теләгән кешеләр өчен гүзәл холыклы булу җиңел бер эштер. Нәсихәтләребездә гүзәл холыклардан иң кирәкле булганнарыдыр. Боерыгыз, ханым әфәнделәр, бер мәртәбә булса да укыгыз, Вә урыны булганда кулланыгыз да. Тырыш вә бәхетле кешеләр кем тарафыннан булса да булсын, нәсыйхәтләргә колак салырлар вә нәсыйхәт итүчеләрнең кимчелекләренә күз йомарлар. Хөрмәтле кызлар! Атагызны хөрмәт итегез. Алдында вә артында камил ризалык белән аның әдәпләрен алалагыз. Ата вә анагызны ихлас белән сөегез. Васыятьләрен җиренә җиткерегез, теләкләренә каршы килмәгез. Каты күңелле булмагыз. Аларны хәсрәтләндермәгез. Бар тырышлыгыгыз белән аларны ризаландырыгыз. Ата вә анасына итагатьле вә гыйлем белән зиннәтләнгән кызларның гадәтләре Көннән-көн гүзәлләнер, дус вә белешләре арасында исеме хөрмәт белән сөйләнер. Әмма ата вә анасын хөрмәтсез иткән вә аларның сүзләренә колак салмаган кызлар мәхәббәтсез булалар. Ата вә аналары да үзләрен сөймәс, чит кешеләр күзендә дә хур түбән күренерләр, дөньяда гүзәл тереклек тә итә алмаслар. Атагыз алдында утырганда әдәпле булыгыз. Күп көлмәгез. Киемнәрегез белән уйнамагыз, аның тавышыннан артык тавыш белән сөйләмәгез. Атагыздан башка кешедән, кирәк иң якын кешегездән булсын, һичбер әйбер сорамагыз. Чөнки болай кем туры килсә, аннан әйбер сорау кызларның күңеле бозылырга сәбәп булыр. Атагыздан сораганда да чит кешеләр юк вакытын күзәтеп, гаять әдәпле итеп сорагыз вә бирмәгәндә күп кабатламагыз. Атагыз булмаганда вә яки вафат булганда, аның урынына калган туганнарыгызны атагыз хөкемендә белегез. Акча вә яки башка кадерле әйберләрегезне аналарыгыз кулында саклагыз. Анагыз рөхсәтеннән башка ашау вә эчү нәрсәләренә кул сузмагыз. Көчегез җиткән кадәр йорт вә өй хезмәтләре тугрысында аналарыгызга ярдәмче булыгыз. Аларның кул араларына керегез. Ул хезмәтләрне башкарырга өйрәнегез. Тик тормагыз, сәбәпсез ятмагыз, өстегезне вә башыгызны пычрак йөртмәгез. Бар туганнарыгызны хөрмәтле тотыгыз. Алар белән әдәпле булыгыз. Чөнки ата вә аналарыгыздан соң иң якын кешеләрегез туганнарыгыздыр. Үзегездән олы булган туганнарыгызны ата вә анагыз урынында санагыз. Аларга тавыш күтәрмәгез, алар белән низаглашмагыз. Алар сүзенә каршы әйтмәгез, аларны сөегез. Кечкенә туганнарыгызга шәфкатьле булыгыз, аларны рәнҗетмәгез. Алар кулында булган нәрсәләрне кычкыртып алмагыз. Чөнки бу әйберләр аларның күңелләре боегуга вә ата-аналарыгызның ачулануларына сәбәп булыр. Кызларның әдәпсез булуларына да мисал булыр. Кулыгызда бер нәрсә булганда, кечкенә туганнарыгызны кызыктырып каратып тормагыз. Бәлки аларга да өлеш чыгарыгыз. Һәр нәрсә булса да, аларга шәфкатьле булыгыз. Туганнарыгыздан көтмәгәндә әдәпсез эшләр күрелсә, йомшаклык белән генә, Бу эш, гаеп эш, эшләмәгез, дип хәтерләренә төшерегез. Хак юлны белгәнегез кебек күрсәтегез. Туганнарыгызны ата вә аналарыгызга яманлап сөйләмәгез, телләрегезне кеше яманларга гадәтләндермәгез. Аталарыгыз вә аналарыгыз белән бер туганнарны вә аларның балаларын вә башка кардәшләрегезне хөрмәт итегез. Аларны якын күрегез, гаепләрен сөйләмәгез, аларның хөрмәтле кешеләр икәнлеген һич онытмагыз. Ата вә аналарыгыз рөхсәт иткән вакытта кардәшләрегез хәлен белегез. Хәстәләнсәләр, хәлләрен сорап барыгыз. Читтә булганнарны белешеп торыгыз, аларның шатлыкларына шатланыгыз, кайгылары булганда, кайгыларын уртаклашыгыз. Аларның хезмәтләрен башкарыгыз. Кардәшләрнең олыларына аталарга булган хөрмәт мисалында хөрмәт күрсәтегез. Кечеләренә туганнарга булган шәфкать мисалында шәфкать күрсәтегез. Якын күршеләрегезнең хакларын ригая итегез, олылагыз. Аларны кардәшләрегез кебек күрегез. Аларның хәлләреннән хәбәрсез тормагыз, хаҗәтләрен үтәгез, хәстәләренең хәлен сорагыз, кайгы вә шатлыкларын уртаклашыгыз, читләргә китсәләр, хәлләрен белешеп вә сорап торыгыз. Ай шикелле сихри булып, кашларың сызылып киткән. Ай шикелле сихри булып, кашларың сызылып киткән. Күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән? Күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән? Ай шикелле сихри булып кашларың сызылып киткән, Ай шикелле сихри булып кашларың сызылып киткән, Күзләреңдә Зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән? Күзләреңдә Зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән? Ягымлы да, әдәпле дә синең әйткән сүзләрең, Ягымлы да, әдәпле дә синең әйткән сүзләрең, Шәфкатьлелек сирпеп тора синең нурлы йөзләрең, Шәфкатьлелек сирпеп тора синең нурлы йөзләрең. Уңганлыкта, тугрылыкта ул синең табигатең, Уңганлыкта, тугрылыкта ул синең табигатең, Саклап калыр халкыбызны Ватанга мәхәббәтең, Саклап калыр халкыбызны Ватанга мәхәббәтең. Татар кызы сеңелкәем, сине бер гөл кебек кенә. Татар кызы сеңелкәем, сине бер гөл кебек кенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Татар кызы сеңелкәем, син бер гөл кебек кенә. Татар кызы сеңелкәем, син бер гөл кебек кенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Әй хөрмәтле кызлар вә әй гыйззәтле карендәшләр! Өй эчендә булганнар белән гүзәл торыгыз. Аларга ачык йөзле вә әдәпле булыгыз. Өй эчендә булганнарны, хәтта хезмәт итеп йөрүчеләрне дә рәнҗетмәгез. Хәтерләрен калдырырлык сүз әйтмәгез. Чөнки бу нәрсәләр гакылсызлык билгесе булыр. Һәрбер эшнең бер вакыты вә һәр вакытның бер эше булып, вакыт үткәннән соң адәм баласы иң кирәкле һөнәрләрне өйрәнүдән мәхрүм калачагы өчен, өй эчендә булачак вә эшләнәчәк эшләрнең барчасын ошбу яшь чагыгызда өйрәнегез. Өй эчендә оста аш пешерүче булганда, яныннан аерылмыйча, Аның һөнәрләреннән дәрес алыгыз, аның кебек пешерә белергә өйрәнегез. Иң ясалма булмаган, ләкин ләззәтле ашлар хәзерли белегез. Сөт вә коймакларны ачудан, ит вә җимеш төрләрен бозылудан, шырпы, пычак, балта, без, урак, чалгы, кайнар аш вә самовар кебек куркыныч нәрсәләрне, спирт, йода, Мышьяк кебек агу вә зәһәрле суларны балалардан вә балаларны болардан ничек сакларга кирәк икәнен сынагыз вә гүзәл аңлагыз. Башка ис тигәндә яки һава бозылып тын беткәндә, агу белән зәһәрләнгәндә, тән пешкәндә вә җәрәхәттән артык кан акканда, борын канаганда, Әгъзалар өшегәндә, һуш киткән вакытта иң беренче зарарсыз ярдәм нәрсә икәнен күңелегезгә алыгыз вә белегез. Киемнәрегездә булган ертыкларны, сүтекләрне күренү белән үзегез ямагыз, үзегез тегегез, керләрегезне юыгыз. Керләрне ничек киптерергә вә ничек үтүкләргә, сабынны ни рәвешле вә никадәр кулланырга кирәк икәнлеген энәсеннән җебенә кадәр ваклап белегез. Киемнәрегезне үзегез кисеп, үзегез тегегез. Идәннәрне себерегез, юыгыз, бакыр вә җиз савыт һәм самоварларны агартыгыз. Һәр чәй эчкәннән соң чынаякларны юып куегыз, шкаф, өстәл вә башка җирләрдә булган тузаннарны сөртегез, үрмәкүч ояларын бетерегез, өйнең һавасын саф тотарга өйрәнегез. Бөек галимнәр адәм балалары арасында йөргән яхшы вә яман эшләрнең һәммәсенең баш сәбәбе хатыннар булачактыр. Байлык ягыннан харап булган өйләрнең сәбәбен дә өйдә булган хатыннардан сорагыз дигәннәр. Киләчәк көннәр бөтенләе белән сезнең кулыгызда вә нинди бөек хезмәтләр булса да булсын, сезгә бүләк ителәчәктер. Шуңа нигезләнеп, бу көннәрегездә гүзәл идара вә гүзәл тәрбия итә белү өчен хәзерләнегез. Юл башы булып алып барган кәрваннарны чүлләрдә адаштырмас вә өстегезгә алып чыккан көймәләрне комлыкка утыртмас кадәр гыйлемнәрне бу көндә хәзерләгез. Иртәнге йокыгыздан тору белән тәһарәт алыгыз, яхшы сөртегез, чәчләрегезне тарагыз, көндезге киемнәрегезне киегез, чәй эчкәннән соң сабакларыгызны алып кабатлагыз. Мәктәпкә мөмкин кадәр иртә йөрегез. Билгеле вакыты җиткәч, башкаларның әйткәннәрен көтмичә, үзегез белеп хәзерләнегез вә кеше әйтмәстән элек чыгып китегез. Мәктәпкә баргач, әдәпле генә үз урыныгызга утырыгыз. Дәрес вакытында сөйләшмәгез. Гыйлем өйрәнү өчен ихлас тырышыгыз. Әдәп өйрәнегез. Күркәм холыклы булуны олы бәхет дип белегез. Яшь вакытлар гомердә бер генә мәртәбә килүен, бу вакыт бер үтеп киткәннән соң кире кайтып килмәвен, яшь вакытта тәрбия алмаган кеше соңыннан һич тәрбия алмаячагын, гыйлем вә тәрбия юлында һич нәрсәне кызганырга ярамаганын онытмагыз. Мәктәпкә барганда вә кайтканда Тәрбиясез кызлар белән берлектә йөрмәгез. Кибет каршыларында вә башка кызык урыннарда тамаша итеп туктап тормагыз, бәлки олы кешеләр кебек туп-туры, төп-төз булып, әдәпле генә йөрегез. Өйгә кайтып кергәч, ата вә аналарыгыз белән исәнләшегез. Моннан соң китапларыгыз вә язу нәрсәләрегезне билгеле урыннарына куегыз, киемнәрегезне дә урыннарына урнаштырыгыз. Аталарыгыз вә яки башка бөек затлар вә хөрмәтле кунаклар әгәр дә сабакларыгызны укытып карарга теләсәләр, һич назланмагыз, карышмагыз, бәлки фәрман вә максатларын камил рәхәтлек белән җиренә җиткерегез. Сезне гүзәл вә гакыллы кешеләр булсыннар дип тәрбияләүдә булган мөгаллимәләрегезне олылагыз. Нәсихәтләрне җиренә җиткерергә тырышыгыз. Сүзләренә каршы килмәгез. Боларны аналарыгыз кебек күрегез. Остазларыгыз дәрәҗәсендә сөюегез, алар хозурында әдәпле булыгыз. Һәр сүзләрен ихлас белән ишетегез. Мөгаллимәләр белән кычкырышмагыз, бәлки аларның файдалы нәсихәтләре белән гамәл кылыгыз. Тәрбия байлык дип белегез, тәрбияле вә гүзәл холыклы адәмнәр булырга тырышыгыз. Мәктәп иптәшләре белән инсафлы булыгыз, аларны туганнарыгыз кебек күрегез. Әдәпле генә сөйләшегез, Ачык йөз белән каршы алыгыз, хәсрәтләрне вә шатлыкларны уртаклашыгыз, кимчелекләренә күз йомыгыз. Әдәпсез эшләре вә бозык холыклары күренә башлаган иптәшләрегездән саклык белән сиздермичә, аз-аз ерагаеп, соңыннан тәмам аерылыгыз вә тагын килеп кушылмагыз. Иптәшләрегезгә үзегезне мактамагыз. Аларга тәккәберләнмәгез, аларны мәсхәрә итмәгез, алардан көлмәгез, тел вә кул белән аларны куркытмагыз, аларга хәсрәтле хәбәрләр сөйләмәгез, алар белән гадәттән тыш уйнамагыз, әдәпкә хилаф эшләргә булмагыз. Иптәшләрегезгә хөрмәтле булыгыз. Тәрбияле кызларның сөйләшеп утыруларын байлык дип белегез. Аларның холык вә фигыльләреннән үрнәк алыгыз. Арагызны заман аерганда бер-берегезне онытмыйча, хәлләрегезне белеп, мөмкин булганда хат язышып торыгыз. Басмаларда агым суда яшь кызлар керләр чайкый. Шул кызларның толымнарын Иркәләп җилләр сыйпый. Яшь кызларның, ак кошыларның Сөеп сөелер чагы. Дөнья матур парлар белән, Гашыйклар белән бары. Бар егетләр телсез калган, Күзләрдә сөю балкый. Ак басмалар йөрәкләрнең Татлы серләрен саклый. Гашыйклар белән бары. Яр буенда пышылдашып теләк тели талларым. Бәхетле булсын яшь кызлар, тапсын иде парларын. Яшь кызларның, ак кошларның сөеп сөелер чагы. Дөнья матур парлары белән, гашыйклар белән бары. Яшь кызларның, ак кошларның сөеп сөелер чагы. Дөнья матур парлары белән, гашыйклар белән бары. Гашыйклар белән бары. Хөрмәтле кызлар, йөз күңелнең көзгесе. Адәмнәрнең шәфкатьле вә каты булуларының билгесе булганлыктан, һәрвакыт йөзегез турында игътибарлы булыгыз. Бер кеше белән сөйләшкәндә икенче тарафка карап тормагыз. Үзегезгә карамаган кеше белән сөйләшмәгез, хәсрәтле кешенең йөзенә көлмәгез. Шат кеше йөзенә хәсрәт белән карамагыз. Бәлки, хәсрәтләренең хәсрәтләрен җиңелләштерер рәвештә булыгыз. Бөекләр сөйләшкәндә сүзгә катышмагыз вә үзегезгә эндәшмәгәндә алар хозурында сөйләмәгез. Сөйләшкән вакытыгызда артык акрын вә бик кычкырып сөйләшмәгез. Бер сүзне күп мәртәбә кабатламагыз. Сөйләшкәндә гакыллы кешеләр кебек аз вә акрынлык белән сөйләгез. Сөйләшер өчен иптәшләрегезгә вә мәҗлестә булганнарга вакыт калдырыгыз. Сөйләүче булганда тыңлагыз, тыңлаучы булганда яхшы сөйләгез. Кеше сүзен ахырына кадәр сабыр итеп тыңлагыз. Бер кеше сүз башлаганда, кирәге булмаса, шул хәтленчә калдырып китмәгез. Олы кешеләр сүзенә каршы сөйләячәк сүзегез булганда, тиешле вакытны көтеп, әдәп белән сөйләшегез. Аңларга тиешле булган бер сүзне тәмам аңламаган хәлдә, аңламадым, тагын сөйлә рәвешендә тәрбиясезлек күрсәтмичә, Аңлап җитә алмадым, тагын сөйләргә мөмкин булмасмы? Рәхим итеп сөйләгез, бәлки аңлар идем дигән кебек инсаф белән үтенегез. Сөйләшкәндә кычкырмагыз. Җиңелләнеп вә кызып китмәгез, тавышыгызны бозмагыз. Үзегез аңламаслык сүзләрне катыштырып сөйләмәгез. Һичкемгә яман сүз әйтмәгез. Хосусан, белмисең, ялган сөйлисең, аңламыйсың димәгез. Мондый сүзләр иң тәрбиясез адәмнәргә хас сүзләрдер. Сүзегезгә каршы килүче булганда ачуланмагыз. Бәлки, ихтимал, сезнең сүзегез дә дөрес булыр. Ләкин мин болай дип белә идем дип әйтү кебек әдәпле вә мөлаем җаваплар кайтарыгыз. Сөйләгән вакытыгызда ант итмәгез. Дөрес сөйлим димәгез. Бәлки боларга гөнаһ кылучы булмаганыгыз хәлдә үз инсафыгыз белән дөрес сөйләгез. Ант итү вә чын дөрес сөйлим дип әйтү ялганчылар билгеседер. Һәр ишеткәнегезне сөйләмәгез. Сүзегезне артык озын итмәгез. Кирәге булмаганда кайгылы сүзләрне күчереп сөйләмәгез вә һичкемгә урынсыз каршы сөйләмәгез. Үзегездән вә башкалардан шикаять итеп, бер тоташтан мөгерәп утырмагыз, ашыгып ачуланмагыз. Үз-үзегезне мактамагыз, үзегезгә кирәк булмаган сүзләргә катышмагыз. Чит кешеләр серләрен тикшереп йөрмәгез. Ике кеше сөйләшкәндә араларына барып кермәгез. Үзегезгә аманәт ителгән серләрне шәригать рөхсәтеннән башка җирдә һич фаш итмәгез. Колакларыгызны яман сүзләр ишетүдән саклагыз. Гайбәт вә яла кебек шәригатьтә хәрам булган сүзләрне тыңламагыз. Әгәр дә боларны сөйләүче бөек кешеләр булса, риза түгеллегегезне йөзегез белән белдереп тик утырыгыз. Зарар булмаслыгын белсәгез, Бер читкә китеп вә мәҗлестән чыгып утырыгыз. Әгәр дә иптәшләрегез булса, әдәпле генә үгетләгез. Һәркемдә бер төрле кимчелек булыр. Безнең кимчелегебез бәлки тагын да артыктыр дигән кебек сүзләр әйтегез. Әгәр дә кешеләр булса, шәфкатьле генә тыегыз. Халык күз алдында кулларыгызны чапмагыз, авыштырмагыз, сөйләгән вакытыгызда бутамагыз, шартлатмагыз, йөзегезгә куймагыз, чәчегез вә башка җирләрегез белән уйнап утырмагыз. Бармакларыгызны йөзек вә балдак белән тутырмагыз. Бер вә ниһаять ике данә белән канәгатьләнегез, шулай ук беләкләрегезгә кат-кат беләзекләр кимәгез. Чәчләрегезне кер вә тузан вә башка нәрсәләрдән саф вә пакь йөртегез. Һәр көнне тарагыз, көйдермәгез, бөтермәгез, табигый хәлен бозмагыз. Башыгызны гадәттән тыш түбән вә яки бер якка салмагыз. Кулыгыз белән башыгызга таянмагыз, халык күз алдында кашымагыз. Утырган вакытыгызда кирәк булмаса таянмагыз, бөгелмәгез, ятмагыз, бәлки төп-төз буларак утырыгыз. Сөйләшкән кешегә кулыгызны куймагыз, бер аягыгызны икенчесе өстенә салмагыз, аяк-кулыгыз белән уйнамагыз. Йөргән вакытыгызда бик ашыкмагыз, йөгермәгез яки бик акрын йөрмәгез. Юлда булган кешеләрне этеп төртмәгез, тәннәрегезне селкетмәгез, кулларыгызны бутамагыз, гадәттән тыш кычкырып сөйләшмәгез. Аякларыгызны сөйрәмәгез, өстерәмәгез, як-ягыгызга каранмагыз, кешеләрдән көлеп калмагыз, бер кешене мәсхәрә итеп аның кебек булап күрсәтмәгез. Мөмкин булганда йокыгызны тәртип белән үтәгез. Иртә ятып, иртә торыгыз. Ягъни 9 сәгатьтән калмыйча йоклагыз вә 6 сәгатьтән калмыйча торыгыз. Вә вакытында булачак йокыны калдыру сәламәтсезлеккә сәбәп булачагыннан, гадәтләнгән вакытыннан кичектермәскә тырышыгыз. Ярты төн әүвәлендә булган бер сәгать йокы ярты төн соңында булган ике сәгать йокыга бәрабәрдер дигән сүзне онытмагыз. Авылыбызда кызлар үсә, берсеннән берсе чибәр. Шул кызларга кара да син өстереп җырлап җибәр. Эх, шулай, сән мине кызлар үсә-үсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Йөрәкләр минем янна чибәр кызларга карап, Ни хәл генә итәм инде, булмый аларга ярап. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Гармун уйнаган булам мин, җырлар җырлыйм кичләрен, Тик һаман да әйтеп булмый йөрәктәге хисләрне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләүсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләүсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләүсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләүсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләүсәкне, Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул кайтсам мин кызлар эзләү Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләү Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Эх, шул авылга кайтсам мин кызлар эзләү Карасалар бер сирпелеп яндыралар йөрәкне. Хөрмәтле кызлар! Тәрбияле кызлар белән тәрбиясез кызлар аш янында мәгълүм булыначагыннан хәбәрдар булып, ашаган вакытыгызда әдәпле булыгыз. Ашарга утырганда аш әйберләре белән уйнамагыз, тәнегезне кашымагыз, аш яулыкка бик якында, бик еракта булмагыз, кулыгыз белән таянмагыз, Туры утырып ашаган вакытыгызда ашар өчен берникадәр башыгызны түбән иегез. Уң кулыгыз белән ашагыз. Тастымалны тезләрегезгә куегыз. Ләкин бу тастымалларга тирес сөртмәгез. Иң элек бисмилла әйтегез, соңыннан ашарга тотыныгыз. Ашаган вакытыгызда комсызланмагыз. Берсен яхшы чәйнәп йотмастан элек икенчесен авызыгызга алмагыз. Авыз тутырып капмагыз. Кашыгыгызны табакның һәр тарафына йөртмәгез. Ашалачак нәрсәләрне актармагыз. Берен куеп икенчесен сайламагыз, яныгызда булган хатын вә кызларга уңайсызлык тудырмагыз. Олылар мәҗлесе булмаганда иптәшләрегез белән әдәпле генә, сабырлык белән сөйләшегез. Ләкин сүз ярыштырмагыз. Хәсрәтле сүзләр сөйләшмәгез. Үзегезнең ашавыгыздан вә башкаларның ашауларыннан һич сүз чыгармагыз. Кунакта булган вакытыгызда ашарга яки чәй эчәргә өй хуҗасы үтенсә, вакытыгыз булса, сүзләрен кабул итегез. Вакытыгыз булмаса, үз-үзегезне көчләмәгез, бәлки, рәхмәт, рәхмәт әйтәм кебек мөлаем сүзләр белән җавап бирегез. Кунакта булган вакытыгызда мин моны яратмыйм дип әйтү кебек сүзләр сөйләшмичә, бәлки, теләмим кебек сүзләр белән гүзәл гозер күрсәтегез вә сый-хөрмәтләренең яхшы икәнлеген аңлатыгыз. Башкаларны чакырган вакытыгызда сый-хөрмәтләрегезне мактамагыз, ашагыз, эчегез дип кыстамагыз. Кешенең оялып артык ашавына сәбәп булмагыз. Кунакларны кыстау аларның рәхәтләрен җибәрү икәнен онытмагыз. Кунак алдына чыгарылачак чәй әсбапларының керсез, тузансыз, гаять тә саф вә пакь булуына дикъкать итегез. Самавырыгызны чистартып, көл, күмер кебек нәрсәләрдән пакьләгез. Эчкән вакытыгызда чәйнең чүпләрен тәлинкәгә салмыйча, бәлки йомры вә стакан төбендә сыгып калдырыгыз. Чәегезне дә тавышсыз вә шапырдатмыйча эчегез. Биекләр алдында алардан элек эчәргә башламагыз. Тәлинкәгезне ике кулыгыз белән тотмагыз, кирәк булмаганда сул кулыгыз белән эчмәгез. Кунакта булганда чәй янында булган бал, вареньены катык кебек ашамагыз. Кашык тутырып алмагыз. Ашъяулыкка тамызмагыз. Хәзерләнгән булса, вак савытларга бүлеп алыгыз. Хәзерләнмәгән булса, кашык белән агызмыйча гына алыгыз. Чәй янына күбесе зиннәт өчен куелган нәрсәләрне кунакка барган вакытыгызда икмәк урынына ашамагыз. Бәлки, махсус ашар өчен куелганнарны авыз итегез вә башкаларны саклык белән алыгыз. Тәрбиясезлеккә вә яки исраф итүчеләргә хас булган киемнәрне кимәгез. Бәлки халык күзендә әйбәт сыйфатлы, ят һәм көлдергеч булмаган киемнәрне вә озын гомерле булган нәрсәләрне ихтыяр итегез. Кием турында һичкем белән ярышмагыз. Кеше белән ярышу олы бер бәла икәнлеген истә тотыгыз. Киемнәрегезне керле йөртмәгез. Халык сөйли дип мода сөйләмәгез. Модага әсир булмагыз. Һәркем тарафыннан хуш күрелгән, ясалма булмаган киемнәрне киеп, моданы үзегезгә әсир итегез. Үзегезгә хәл вә дәрәҗә туры килмәгән киемнәрне хәтта кодрәтегез җитсә дә кимәгез. Бөек гаиләләр вә байлар гадәтенчә киенергә көчәнмәгез вә кызыкмагыз. Кызларның иң сөйкемле булганнары гадәти киемнәрдә, саф һәм чиста киемдә булганнарыдыр. Кызларга бизәнергә дөрес икәнлеген дәлил тотып та, гомерегезне бизәнеп кичермәгез. Потларга табынучылар мисалында бер тоташтан көзге тирәсендә йөрмәгез. Хатын вә кызларның мәхәббәтләре иң табигый вә тәрбияле булганнары икәнен белегез. Сәламәтлеккә зарарлы, дин вә гакылга хилаф булган зиннәтләрдән ерак булыгыз. Үзегезне олы вә халык арасында игътибарлы итәчәк рәвештә мөлаем сурәттә бизәнегез. Беләкләрегезне, муеннарыгызны, күкрәкләрегезне ачык йөртмәгез. Чәчләрегезне вә яланаякларыгызны читләргә күрсәтмәгез. Бу нәрсәләргә исә кадерле динебезнең рөхсәте юк икәнлекне онытмагыз. Тар вә кысан киемнәр кан йөрүенә зарар иткәнлектән, бераз иркен киемнәр киегез. Ләкин иркен киям дип, гадәттән тыш иркеннәрне киеп, чүмәлә кебек булып йөрмәгез. Һәр нәрсәнең гадәтчәсе яхшы икәнлегенә шикләнмәгез. Алъяпкыч бауларын вә башка моның кебек нәрсәләрне артык кысып бәйләмәгез, әмма зинһар корсет кимәгез. Риязат, ягъни гимнастика сеңерләрне вә итләрне хәрәкәтләндерер, каннарны йөртер, ашыйсы килүне куәтләндерер, ашказанын җиңелләштерер, шуңа нигезләнеп яраклы вакыты вә заманы белән әдәпле генә риязат та ясагыз. Җәяү йөрү, тән хезмәтләре итү, Аллаһы Тәгаләнең фарыз иткән намазларын уку һәммәсе риязаттыр. Күлмәк тектерә кызларның сөйкемле чибәрләре. Күлмәк тектерә кызларның сөйкемле чибәрләре. Төсләрнең яшел, кызылы, алы бар көрәннәре. Төсләрнең яшел, кызылы, алы бар көрәннәре. Эх, кызларның кашлары, кыйгач кашлары астыннан елмая карашлары. Эх, кызларның кашлары, кыйгач кашлары астыннан елмая карашлары. Нечкә нәзек билле кызга кисәм күлмәк өлгесе. Нечкә нәзек билле кызга кисәм күлмәк өлгесе. Күлмәктәге алсу чәчәк яратышу билгесе. Күлмәктәге алсу чәчәк яратышу билгесе. Эх, кызларның назлылары, кызларның назлыларына килешә сарылары. Эх, кызларның назлылары, кызларның назлыларына килешә сарылары. Эй! Чибәрләр дә инде үзләре. Хыялый гашыйк булуның сорашыйк сәбәпләрен. Хыялый гашыйк булуның сорашыйк сәбәпләрен. Түшенә беләзегенә беркетәм сәдәфләрен. Түшенә беләзегенә беркетәм сәдәфләрен. Эх, матур сәдәфләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Эх, матур сәдәфләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Әнә шулай вак-вак кына итеп атлап. Әнә шулай, әнә шулай. Hey! Эх, матур сәдәфләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Эх, матур сәдәфләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Кавышу сәгатьләре, кавышу сәгатьләре. Эх, матур сәгатьләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Эх, матур сәгатьләре, тиз арада насыйп булсын кавышу сәгатьләре. Кавышу сәгатьләре, кавышу сәгатьләре. Хөрмәтле, сөйкемле, бәхетле кызлар! Бөтен галәмне яраткан Аллаһы Тәгалә хәзрәтенең әмерләрен бөтен нәрсәдән артык күреп сөегез. Хәлегездән килгән кадәр фарыз, ягъни үтәлүе тиешле булган гыйбадәтләрне үз вакытларында үтәгез. Тыелган нәрсәләрдән тыелыгыз. Белегез ки, дөнья вә ахирәт, хосусан кыямәт көнендә сыеначак җиребез фәкать Аллаһы Тәгалә хәзрәтенең мәрхәмәтедер. Пәйгамбәрләрнең һәрберсен чын күңел белән сөегез. Аларның Аллаһы Тәгаләнең гөнаһсыз бәндәләре вә хөрмәтле, бөек илчеләре икәнен яхшы белегез. Хәләл вә хәрәмнәрне бәян иткән, ахирәт галәменә барачак юлыбыз булган ислам диненә камил ихлас вә мәхәббәтегез белән ябышыгыз. Һәрбер яхшылык дин бинасы эчендә булып, дин һәр хәсрәтебездә ярдәмче вә һәр тарлыкларда эчләребезне иркенләндерүче икәнен үзегез сынагыз. Аллаһы Тәгалә каршында кимчелек белән хезмәттә торганлыгыгызны хәтерләп, гыйбадәт вакытларында әдәп вә инсаф белән булыгыз. Һәрвакыт күңелләрегез белән тәүбә итегез, зәгыйфь коллар икәнлегебезне онытмагыз. Һәр кеше белән гүзәл тереклек итегез. Һәр кеше хакында мәрхәмәтле булыгыз. Һәркемгә хәерхаһ теләктәш булыгыз. Һич нәрсә өчен үз-үзегезне белмәс дәрәҗәдә кайгырмагыз вә ачуланмагыз. Һәр нәрсәнең гүзәл тарафын алга алыгыз. Һәркемгә яхшы күренергә тырышыгыз. Һәрвакыт көләч йөзле булыгыз, нәсыйхәт итүче кем булса да булсын, колак салыгыз. Яхшы кеше кеше сүзеннән гыйбрәт алыр диелгән сүзне белми калмагыз. Ата вә аналарыгыз, әби вә бабаларыгыз, туган вә кардәшләрегез кыямәт көненә кадәр киләчәк бала вә тармакларыгыз өчен Ислам дине белән дөньядан үтү насыйп булуы хакында һәрвакыт, хосусан күңел нечкәргән чакларда Аллаһы Тәгаләгә дога кылыгыз. Ислам дине белән ахирәткә киткән кеше иң бәхетле кеше икәнен һәрвакыт хәтерләгез. Аллаһы Тәгалә хәзрәтләре мондый бөек дәүләт белән барчагызны бәхетле итсен. Безнең кызлар өйрәнәләр зәңгәр күккә менәләр шул карагыз безнең кызларга әнә нинди чибәрләр. Карагыз безнең кызларга әнә нинди чибәрләр. Әгәр килсәң син кырларга, кырда бодай урырга, шул безнең кызлар өйрәтерләр иң алдынгы булырга. Безнең кызлар өйрәтерләр иң алдынгы булырга. Әгәр килсәң болыннарга, аелмаеп торганда шул безнең кызлар өйрәтерләр. җырлар җырларга. Бар да тигез килгәннәр лә, матур кием кигәннәр, шул карагыз безнең кызларга, әнә нинди чибәрләр. Карагыз безнең кызларга, әнә нинди чибәрләр. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Гөл чәчәгеннән билгеле исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Ризаэтдин Фәхретдиннең Нәсыйхәт китабыннан алынды һәм Лена Шагыйрьҗанның шигыре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Зөһрә Сәхәбиева башкаруындагы Татар кызына исемле җыр, Гүзәл Диникеева башкаруындагы Керләр чайкый кызлар, Фәдис Ганиев башкаруындагы Авылымда кызлар үсә, Азат Тимершәех башкаруындагы Кызлар күлмәк тектерә һәм Зифа Басыйрова башкаруындагы Безнең кызлар исемле җырлар бизәде.